Кукмараның шәһәр көнендә килен кыймагы конкурсы уздырылды. Анда яшь гаиләләр катнашты. Бәйгенең максаты гаилә институтының абруен күтәрү, гаилә мөнәсәбәтләрендә әхлакый башлангычларын ныгыту, яшь гаиләләрнең иҗади инициативасын үстерү һәм яклау. Әдәм баласы сынаулар кочагында яши. Сыныйбыз, сыналабыз, сынатабыз, тик барыбер сынмыйбыз. Бүгенге көн бәйрәм көне булса да, Кукмара киленнәре өр-яңа сынау алдында торалар. Кызган таба килен коймакларын көтә. Конкурста җиңүчеләрне билгеләү өчен берничә шарт үтәлергә тиеш иде. Алар арасында пешерү осталыгы гына түгел, иҗади сыйфатларга да игътибар бирелде. Безнең әлеге конкурста төп шартларның берсе ул тулы гаилә булып 35 яшькә җиткән балалар булырга тиеш инде. Безнең 7 номинация бар. Һәм инде 3 урын билгеләнәчәк. 7 номинациядә иң зур кыйма, әбиләр рецепты буенча кыймак инде оригиналь кыймак кебек номинациялар булачак. Яшь гаиләләр бу бәйгегә бик яхшылап әзерләнгәннәр. Үзләре пешергән кыймаклардан табанга төрле бизәлеш кертеп күргәзмә дә оештырдылар. Монда кыймакларның нинди төре генә юк. Бал белән, төрле кайнатмалар белән, хәтта угылдык белән дисеңме, барысы да искиткеч тәмле. Еш пешерәбез бу арада. Бигрәк тә балалар ярата. Мин җиңү өчен түгел, миңа дөресен генә әйткәндә катнашу үзе кызык. Теләгән һәр кеше бу нигъмәтләрдән авыз итеп үз тавышын бирә алды. Конкурс ахырында җиңүчеләргә сертификат һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.